карагыз әле. Авыл урамнарын тутырып, авыл бәйрәменә яшьләр сөлге җыя. Атлар белән чыкканнар, нинди матур бизәлгән. Исәнмесез? Исәннәрмесез? Бәйрәмнәр белән сезне. Нишләп йөрисез? Авыл бәйрәменә Сабантуй бүләге җыярга чыктык. 29 көнне күпер буена килерсезләр дә балалар, рәхмәтләр җаусыз. Авылда бердән бер ат бизәп, авыл бәйрәмнәренә чыгучы ул безнең рәис. Рәис безнең атны жыл саен бизей. Әйбет? Әйе, жыл саен бизей. Молодец ул безнең. Туе, хезмәт туе, бәхет һәм шатлык туе шул. Уена көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итик көн буе. Уена көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итик көн буе.